Кайда безнең Хобиб Рахман? Алло, нәрсә хәлең? Ә? Ничего, синең ковр өйдәме? Ник, ник? Ишеттеңме әле, Татарстанга теге Бурак килгән ди. Дурак түгел инде, Бурак. Турецкий актер теге, турецкий. Алин Делон. Ну, нәрсә эшләп йөри? Казанга килгән. Казанга килгән дә Әлмәткә килгән. Теге ни? Кино, кино төшереп бирделәр ди нәрсә әле ул. Чыршы, чыршы 3, сосна 5. Ни? Елки, елки, да, да, да. А, имеш, кая килә торган җирләрдә бөтен җирдә халык җыела торган булган. Бездә юк. Әлмәт урамнары сквозняк ди. Ну, потому что бөтен халык туңкайган бәрәңге ала, бурак карап йөргән генә вакытлары бар. Ну, внимание җитмәгән дә киткән ди. Ага. Юк, юк. Мин, мин турецкий кино карыйм. Ты что, Хабиб Рахман, в жизни такого нет. Вообще яратмыйм мин ул турецкий кино. Хатынга да запретил. Ну, ладно, давай, миндә бәрәңге аласы бар. Кемал, бәрәңгене алабызмы? Әйе, Нихан, алабыз. 68 нең сирен генә карап бетерик.